Hayırlı ertə, Toru efirdə Tataristan яңалыклары бүгін 2021 елның 21 октябрь иртәсендә. Сезне мен Гөлназ Ибрахимова сәламлыйм безнең бүгенге чыгарылышта. Түбән Кама шәһәре мәгариф учреждениеләрендә ковидтан прививка ясатуга бердәм алынганнар. Халык санын алу ни өчен кирәк? Татарстан мөфтие әлеге чарада актив катнашырга чакырды. М-12 трассасы нинди булыр? Федераль юлны төзү буенча эшче төркем хисап ясады. Татарстан коронавирус белән бәйле үлем һәм катлаулы очраклар буенча иң кискен хәлдәге төбәкләр арасына керә. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин уздырган киңәшмәдә вице-премьер Татьяна Голикова әйтте. Голикова көн саен илдә коронавирус инфекциясеннән 1000-нән артык үлем очрагы теркәлүен искәртте. Шул ук вакытта эпидемиянең яңа дулкыны чирнең катлаулырак уза торганын китерде. Илнең кайбер төбәкләрендә ул бигрәк тә ачык күренә. Авыруның кискен узуы һәм үлем очраклары күбесенчә вакцина olmagan кешеләр арасында теркәлә. 60 яшьтән өлкәнрәкләр һәм хроник авырулар белән интегүчеләр аерым куркыныч зонада. Владимир Путин Россиядә 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр эшләми торган көннәр итеп игълан итте. Хезмәт хакын саклап калып, 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр көннәр эшләми торган көннәр. Һәр төбәктә эпидемиологик вазгыять төрлечә үсеш ала диде президент киңәшмәдә. Шулай ук төбәк җитәкчеләренә өстәмә чаралар күрү хукукы бирелә. 30 октябрьне көтмичә, иртәрәк 23 октябрьдән дә ял көннәрен кертергә мөмкин. Түбән Кама шәһәре мәгариф учреждениеләрендә ковидтан прививка ясатуга бердәм алынганнар. 32 гимназиядә берничә мәктәп, гимназиядән бер юлы 100-гә якын укытучы вакцина узды. Исегезгә төшерәбез, мәгариф хезмәткәрләре мәҗбүри вакцина ясатучы тиешле кешеләр исемлегенә керде. Түбән Камада менә шулай тиз генә прививка ясатучылар саны артты. Мәҗбүри вакцинацияны мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре үтте. Прививка ясатырга теләүчеләр арасында ашхана хезмәткәрләре, техник персонал һәм әлбәттә инде укытучылар да бар. Барысы өчен дә башта мәҗбүри медицина тикшерүе. Желающего получить вакцину мы обязательно осматриваем. Барлык кешеләрнең сәламәтлеген тикшерәбез. Вакцина ясату өчен һәркем сәламәт булырга тиеш. Тән температурасын, кан басымын үлчибез, сулыш алу органнарын тикшерәбез. Узган атна башында шәһәр мәгариф хезмәткәрләренең 55% гына прививка ясаткан булган. Хәзер вакцина сатучылар бермә-бер арткан. Татар теле һәм әдәбияты укытучысы Алия Шәрипова да вакцинацияны беренчеләрдән булып узды. Мөгаллимәнең сәламәтлеге яхшы, бернигә дә зарланмый. Были противопоказания, метод вот сейчас решила как раз в своей школе сделать. Элегрәк мин прививка ясатмаган идем, чөнки үземне начар хис иттем, авыртып та алдым. Дәваландым, хәзер саулыгыма зарланмыйм. Прививка ясатырга беренчеләрдән булып кирдем. Узган атнадан башлап медицина хезмәткәрләре шәһәр мәктәпләренә прививка ясау өчен даими рәвештә чыгалар. Шәһәрдә барлыгы 13 стационар һәм 8 күчмә прививка пункты эшли. Укытучылар да башка күп кенә һөнәр ияләре дә яңа карар чыгу белән мәҗбүри вакцинация үтәргә тиеш. Исегезгә төшерәбез. 9 ноябрьдән вакцинацияләрнең беренче этабын узмаган, 7 декабрьдән яңа коронавирус инфекциясенә каршы икенче кампанияны алмаган хезмәткәрләр эштән азат ителергә тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Рафаил Рәкипов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Бөтен Россия халык санын алу 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Ул милләтебез тормышында да мөһим вакыйгаларның берсе. Дин әһелләре дә әлеге чарада актив катнашырга, җан исәп алуда һәр сорауга ныклап уйлап, төрле җаваплар бирергә чакыралар. Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин да халык санын алуда катнашты. بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى القرآن ده وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا من سزنا تركم ترلي خلق لرغب بيرالتم باريتم نرسجة لتعارفوا بربرجزنا تنرسز دب Демәк, милләтебезне, гореф-гадәтләребезне, телебезне сакларга кирәк, чөнки Раббыбыз безне шулай яралткач, дөньяга китергәч, без аны сакларга тиеш, һәм шул вакытта гына без башка халыкларга кызык булырбыз, алар безгә карап, безне таныячаклар.
Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында планлаштырылган чаралар арасында Әлфия Авзалова фестиваль бәйгесе айрым урын алып тора. Шушы көннәрдә халыкара фестивальне сайлап алу турлары уза. Сәйдәш мәдәният үзәгеннән Мөршидә Җихан репортажы. Ишектән килеп керүгә яңа заман таләпләре, QR-код, битлек, аннары гына түргә рәхим ит. Катнашучылар теркәлә, аннары чыгышка әзерләнә. Әлфия апаны яратабыз, иҗатына бик гашык, җырларын яратып тыңлыйбыз. Һәм менә Руслан белән "Синең өчен" дигән җырны сайладык. Ул җыр Әлфия апаның репертуарыннан. Менә бүген без бу конкурста катнашуыбызга бик шатбыз. Бик шатбыз. Әлфия Авзалова иҗатын дөнья күләм югарылыкта барлау, яшьләргә өйрәтү максатыннан оештырылган фестивальдә быел 370 кеше катнаша. Алар арасында җырчылар гына түгел, нәфис сүз осталары да, биючеләр дә бар. Әлфия Авзалова исемендәге икенче халыкара фестивальнең сайлап алу турын Нурия Хашимова ачып җибәрде. Сез гади генә конкурска килмәдегез. Әлфия Авзалова исемендәге зур конкурска килдегез. Шуңа күрә аның иҗатына игътибарлы булыгыз, үзегезгә игътибарлы булыгыз һәм аның дәрәҗәсен белеп чыгыш ясарга тәкъдим итәм мин сезгә. Конкурс таләпләре буенча катнашучылар башкарасы әсәрне Әлфия Авзалова репертуарыннан сайларга тиеш. Сәйдә Мөхәммәтҗанова быел 2 төрле номинациядә катнаша. Быел бар үзгәрешләр, чөнки мин тагын бер номинациядә катнашам. Ул вокальный ансамбль дигән, без дуэт белән менә әле генә җырладык. Илнар Шәрифетдинов белән, ул Башкортстаннан үзе. Без аның белән бик матур номер әзерләдек. Мин сине шундый сагындым, Әлфия Авзалова репертуарыннан. Шансын сынап карарга Шанс үзешчән ансамбле дә килгән. Алар әле күптән түгел генә Константиновка бистәсе мәдәният йорты каршында оешкан. Әлфия Авзалованы бик яратабыз инде без, аның җырларын яратабыз. Менә Айбылы булым дигән җырны алдык, шуны өйрәндек инде менә. Без әйтәм бит яңа коллектив. Әлеге фестивальдә катнашучыларга чикләүләр юк. Чыгыш бары тик конкурс нигезләмәсе таләпләренә генә туры килсен ди оештыручы Зөлфия Нигъмәтҗанова. Безнең Татарстанда бик күп талантлы яшьләр. Менә дөресен әйтик. Ул бию дисеңме, ул нәфис сүз дисеңме, ул вокал дисеңме. Менә хәзер мин сезнең белән сөйләшеп торам, анда конкурс бара. Конкурс төнгә кадәр дәвам итте. Сәхнәдә чыгыш ясау тәмамлангач, жюри әгъзалары видео язмалар аша җибәрелгән эшләргә бәя бирде. Мин быел гына жюри әгъзасы, узган елларда мин карадым гала концертны, миңа бик ошады шундый үзенчәлекле артистлар. Чөнки безнең Әлфия Авзалова үзе революционер иде үз вакытында. Иртәгә лауреатлар исеме Әлфия Авзалова үзәгендә игълан ителә. Гала концерт 23 октябрь көнне Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында уздырыла. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. М12 трассасы нинди булыр? Татарстан транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында юлны проектлау һәм төзү мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Эшче төркем вәкилләре Мәскәү, Түбән, Новгород, Казан шәһәрләрен тоташтыручы трассаның нинди этапта булуын сөйләде. Хәзергә 80 чакрымнан артык юл салынган. 142 километр озынлыктагы трасса 2 этапта төзелә. Шәһәр халкын борчыган мәсьәләләр турында да фикер алыштылар. Булар тавышны бастыру җайланмаларына, урман паркларны яңартуга да бәйле сораулар. Яшелләндерү, агач утырту буенча акцияләр дәвам итә. Әле менә җәй көне һәм яз көне күтәрелә торган бик күп сораулар бар иде. Безнең күп региональ жоллар, местный жоллар, авыр машиналар белән изелеп беткән иде. Безнең строительләр шушы бөтен жолларны тәртипкә салды. Бүген инде ремонтларның калган жоллар юк дип әйтергә кирәк. Шуны да әйтергә кирәк, безнең төзүчеләр зур жол кырыендагы вакытлыча төзелгән жоллар буенча эшләп баралар. Инде хәзер авыллар арасында йөри торган жолга зур машиналар чыкмый. Эшләр план буенча бара.
Әйтик, бүген җир эшләре тәмамланып килә. Бүтән 7-8 этаптагы җир эшләре уже 95-98%-ка тәшкил итә. Эрмитаж Казан үзәгендә төрек рәссамнарының Анатолий җилләре күргәзмәсе ачылды. Экспозициядә Төркиянең төрле жанрларда иҗат итүче танылган рәссамнарының 43 эше тәкъдим ителде. Фәлсәфи сюрреализмнан алып, лирик абстракционизм, экспрессионизм жанрларында иҗат ителгән рәсемнәрнең асылын Мөршидә Җихан өйрәнеп кайтты. Урамда көннән-көн көзгә ачы җилләр ешайган чакта сәнгатькә гашык тамашачы Төркиянең Анатолия җилләре белән җылына. Күргәзмәдә бер юлы 11 рәссам иҗаты чагыла. Барысының да Казанга беренче килүләре. Ялчын Гөлшәбак өчен быелгы ел бигрәк истәлекле. Күптән түгел Төркиянең рәссамнар фонды премиясенә лаек булган. Мин рәсемнәремдә төрек халкының үткәндәге яшәешен, мәдәниятен, көнкүрешен чагылдырам. Әлеге рәсемдә, мәсәлән, трактор юк, барысы да кул белән эшләнгән чор. Бу тарих, безнең үткәнебез. Her şey elle yapılıyor. Ялчын Гөлшәбак табигыйлеккә мөкиббән булса, Нәврәс Акын бүгенге яңа технологияләр чорын чагылдыра. İsimsiz olarak nitelendiriyorum ama Мин рәсемнәремә исем куймыйм, карарга килүчеләр үзләренчә фаразлый. Биредә яңа технология үсешен чагылдырган рәсемнәр тезмәсе. Чыннан да беренче карашка чуарланган сызыклар күренә, әмма игътибарлырак карасаң, әлеге рәсемнәрдә тимер юллар, вакытны ашыктыручы сәгать механизмнары шәйләнә башлый. Рәссамнар остасы Фәүзи Каракыш фикеренчә, Эргин Инан иҗаты дини мотивлар белән сугарылган. Bir taraftan Arapça ve tipografilerini kullanıyor. Bir яктан ул гарәп каллиграфиясе үрнәкләрен кулланган, икенче яктан үзенең хыялый образларын иҗат фантазиясендә өстәгән. Ислам фәлсәфәсен кешелеклелек кыйммәтләре аша чагылдыра. Экспозициядә чагылдырылган жанрлар төрле булуга карамастан, рәссамнарны Анатолия мәдәниятенә, үз иленә, халкына булган мәхәббәт мотивлары берләштерә дип белдерде рәсми ачылу барышында Исмәт Ирикан. Biz kardeş ve dost Tatar halkıyla bu sergiyi, bu güzellikleri de paylaştığımız için çok memnunuz. Төркиянең мәшһүр рәссамнары күргәзмәсен татарстанлылар хузурына да тәкъдим итә алуыбызга бик шатбыз. Төрле жанрда, üslubта иҗат итүче рәссамнарыбызның иң яшенә 35, ә иң өлкәне 70-тән узган. Алар барысы да Анатолия мәдәниятендә тәрбияләнгән иҗатчылар. Шуңа да күргәзмәне Анатолия җилләре дип атарга булдык. Anadolu'dan esintiler, çağdaş Türk resminden örnekler dedik. Рәссамнарның иң яше Метин Калкызыгулы. Яшь булуга карамастан Төркиядә аның иҗаты мәшһүр. Үз картиналарында фәлсәфи мәгънә тирәнлеген ак һәм сары төсләр аша бирә. Bu eserlerimde daha minimal yaklaşımda bulunuyorum. Бу рәсемнәргә карагач, кешеләр рәсемдә үзләренең күңел халәтен танып, охшашлык күрерләр дип уйлыйм. Игътибар итсәгез, парлы һәм парсыз кош рәсемнәре, агачка сыенучы яисә аннан китеп баручы җәнлек, алар барысы да безнең табигать баласы булуын гәүдәләндерә. Сәнгать кешеләре дөнья күләм фаҗигаларны үзгә кичерә. Ул аларның иҗатына да тәэсир итә. Türkiye'de bizim ülkemizde bayağı büyük yangınlar falan oldu. Төркиядә бик күп урманнар янды. Бу фаҗига мине тетрәндерде. Күргәзмәгә шуның тәэсирендә ясаган рәсемнәрне китердем. Бу минем җан авазы. Янгын эчендә калган дөньяны бары тик без үзебез коткара алабыз. Бу фикер белән килешми мөмкин түгел. Күргәзмә белән танышырга килүчеләр тарафыннан да рәссамнар иҗаты югары бәяләнде. Бик кызыклы күргәзмә һәм гомумән Казан халкы килеп карасын бу күргәзмәне. Чөнки Төркиягә барып, әле төрле галереяләргә, күргәзмәләргә кайчан барып җитәбез, кайчан күрәбез билгесез. Бу чорда Казанда, Казанның үзәгендә шундый күргәзмә булу бик шатландыра. Türkiye'nin Kazan'daki baş konsuluna, konsulluk vekillerine hem Ermitaj Muzeyine bik zor rəhmət, bik kızıklı күргәзмә. Күргәзмә Казан Кремле дәүләт тарих архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы белән берлектә Төркия Республикасының Казандагы генераль консуллыгы тарафыннан оештырылды. Төрек рәссамнарының иҗаты белән 14 ноябрьгә кадәр танышырга мөмкин. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.
Табиғи газның файдасын біләбіз, аның тормышта зыянлы шаклары да булырга мөмкин. Газ белән бәйле күңелсез хәлләрне кисәтү тәҗрибәсе белән Ирек Мөхәддинов уртаклаша. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Статистик мәгълүматларга күз салсак, салкыннар җитүгә, сүрем исе белән агулану очраклары арта. Бигрәк тә газ плиталары һәм колонкалары булган өйләрдә, газ мунчаларында сүрем газы белән агулану куркынычы зур. Сүрем газы белән агуланмас өчен нәрсәләрне истә тоту зарур? Газ җиһазларын кулланыр алдыннан нишләргә? Бу һәм башка актуаль сорауларга студиябезнең бүгенге кунагы Ирек Мөхәддинов җавап бирә. Исәнмесез, Ирек Исмәгилович? Исәнмесез. Газ хезмәт эшчеләре техник хезмәт күрсәтү вакытында иң еш ачыклана торган нинди җитешсезлекләргә юлыга? Сөйләп китегезче. Өзелә менә чынлап та сез әйтеп киттегез, менә сүрем газы белән агылану вакыйгалары, күренешләре яңа отопительный сезон, ягу сезонына кирип киткәч башлана дип әйттегез бит инде. Инде без техник каравытны уздыруга кергән вакытта еш очрый торган кимчелекләрдән менә бу төтен вентиляция юлларының түзүк булмавы. Инде менә әйттегез сүрем газы дип, сүрем газы ул газ приборы нормаль эшләгән вакытта да чыга. Газдан яңанудан калган газлар сүрем газы дип атала. Алар инде безнең димахутка чыгып табигатькә, атмосферага таралып барырга тиеш. Менә төтен юлы эшләмәгәндә, алар тыгылган вакытта алар бүлмәгә чыгарга мәҗбүр. Шулай ук вентиляция каналлары бар. Вентиляция каналлары, әгәр дә ул фатырга чыга калса да, вентиляция юлы аны канал сурып алырга тиеш. Менә шушы очракларда барлыкка килергә мөмкин инде сүрем газы белән агылану. Инде булар булмасын өчен безнең димахот вентиляция каналларын гел тикшереп, түзеклеген, чисталыгын күзәтеп торырга кирәк. Аннары газ приборлары нормально эшләр өчен аңа билгеле бер күләмдә һава булуы шарт. Например, анда 1 кубометр газ яныр өчен 10 кубометр һава булырга тиеш. Менә бу һава булмаган очракта газ приборлары дөрес янмый, алардан сүрем газы күбрәк чыга. Шуңа күрә газ приборларын кушыр алдыннан иң башта форточкаларны ачарга кирәк. Приток воздуха ясарга кирәк дип әйтәбез инде. Безнең приток килә форточкадан, ишек астында калдырган ниләрдән, тишек дип әйтегәндә прорезлардан булган бүлмәгә чыккан газ ул чыгып китәргә тиеш вентиляция каналыннан. Әгәр дә шушы таләпләрне үтәгән вакытта, димахотларыбыз, вентиляцияларыбыз төзек булса, приток воздуха җитәрлек вакытта булганда, безнең сүрем газлары белән агылану булырга тиештер дип уйламыйм. Димәк, һәр кеше газ җиһазларын кулланыр алдыннан иң беренче чиратта нәрсә эшләргә тиеш? Тагын бер кыскача. Иң беренче газ җиһазларын кушыр алдыннан бүлмәгә кердең, газ приборын кушканчы башта газ исе юк икәнен убеждаться итәргә кирәк. Признак дип әйтегәндә, аның исе киләме, башка бүтән тавышы киләме, чыгарган, сызгырган исе киләме. Менә бу газ чыгарган очрак булмаганда гына газ приборын кушырга ярый. Инде кушыр алдыннан иң башта әйткәнемчә форточкаларыбызны ачып приток ясарга кирәк, аннары гына приборны кушып җибәрергә кулланырга инде. Кушыр алдыннан иң башта димахоттагы вентиляциядагы тягыны тикшереп алырга кирәк. Суыру көчен тикшереп алырга кирәк инде. Аның өчен газ приборының димахотына яңан шырпына китереп карасагыз була, или кагаз бите китереп карасагыз була, менә вентиляция каналына. Әгәр дә ул аны үзенә тартып алып кала икән, значит димахотта вентиляциядә тяга бар дигән сүз. Төтен һәм вентиляция юлларының төзеклегенә килгәндә инде менә кыш көне безнең алдагы елда бик көчле суыклар булды. Инде быелгы елда да шундый каты суыклар, кыш суык килә дип әйтәләр. Менә шушы суык вакытларда безнең бик күп күзәтелде димахот вентиляция каналларының урам як өлеше бозлану, бәсләнү күренеше. Инде димахотлар бәсләнеп, бозланып, аларның эчендәге каналларның сечениялары кими, газ приборлары эшләп тора. Хәзерге инде йортларда урнаштырылган приборларыбыз безнең барсы да КПДлары зур, коэффициент полезного действия дип әйтегәндә. Димахотка, вентиляцияга җылы эс чыга. Шуңа күрә булар бәсләнә. Шушы каналлар бәсләнеп, сечениялары кимеп, бу вакытта да угарный газ эшкә чыгарга мөмкин. Менә буларны игътибар итеп карап торырга кирәк кыш көне, кичекмәстән инде. Инде менә алда әйткәнебезчә, сүрем газының бит аның исе дә, тәме дә юк. Шуңа күрә инде аны ачыклау да бик кыен. Һәм менә белүебезчә, хәзер өйләргә газлану сигнализаторы, ягъни газның һавадагы микъдарын билгели торган шундый акыллы җайламалар дип әйтәбез.
кабинеләр инде урнаштыралар. Менә аның ярдәме сизеләме һәм аны урнаштырыр өчен кайда мөрәҗәгать итәргә кирәк? Сизелә, бик кирәк әйберләр булар. Сигнализатор загазонности инде ул, аның комплектында йөри клапаны куела газопроводка непосредственно. Яңадан аның белән була сигнализатор по оксиду углерода дигән менә шу сүрем газына инде һәм метан сигнализаторы була. Алар ике төрле параметрга эшли. Например, сезнең анда кайдадыр газ утечкасы була икән, газ чыгу инде краннанмы, шлангысыннанмы, башка җиреннәнме төзексезлек булу аркасында метан сигнализаторы моны сигнализировать итеп клапанны аерып куя. Әгәр дә угарный газ чыга икән бүлмәгә, бу шулай ук үзенең сигнализаторы срабатывать итеп эшләп инде клапанны аерып куя, сезнең приборларыгызга газ килүен туктата. Шушының белән инде хуҗаларны, йорт хуҗаларының тормышын саклап калырга ярдәм итә. Әгәр дә бу приборларны куярга дигән исәбегез бар икән, кичекмәстән инде районнарда булган газ хуҗалыкларына, управлениеларга, районнардагы райгаз хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Булар инде авыр әйбер түгел, подрядная организация белән, или газ хезмәткәрләре белән эскизлар сызылып эшләнә торган эшләр куярга була, бик кирәк әйбердер дип уйлыйм. Чынлап та, димәк инде үзебезнең һәм якыннарыбызның исәнлеге, иминлеге өчен әлбәттә мондый җайланмаларны урнаштыру мөһим. Аннан соң инде Ирек Исмәгыйлович, менә хәзерге вакытта бик актуаль әйбердер дип уйлыйм инде мен бушлай газ кертү мәсьәләсенә дә тукталып китсәк иде. Менә ул чынлап та әлеге программа буенча эш ничек алып барыла һәм чынлап та мөрәҗәгать итәләрме халык? Дөрестән дә Россия президенты Владимир Владимирович Путин Федераль собраниегә юлламасы вакытында Россиядә яшәүчеләр һәрбер йорт җир кишәрлеге янына газ үткәргеч бушлай китерләргә тиеш дигән указание биргән бит инде. Шуның буенча аның постановлениеләре дә кабул ителде. Менә ул инде хәзер үзенең тиешле көченә керде. Бу догазификация программасы дип атала. Догазификация программасы буенча инде безнең республикада эш башланды. Күптән бара инде безнең республикада моның буенча эш. 2019-18 елларда спецназбавка программалары буенча эшләнгән газопроводлар бар. Алар нәкъ шушы менә һәрбер йорт кишәрлегенә газ үткәргечләрне китерү программасы иде инде. Менә бу Россия буенча кабул ителгән догазификация программасы буенча инде хуҗалыклар, әгәр дә аның үй границасына хәтле йорт кишәрлегенә хәтле газ үткәргеч килмәгән икән, алар безгә мөрәҗәгать итеп, моны эшләтә алалар. Безгә дип инде аны хәзер эшләргә була единый оператор газификация дип аталыла торган орган ачылды. ЕОГ дип атала инде. Бу порталга кирип, сез компьютерда, интернетка кирип, ЕОГ дип язасыз икән, ул аны китереп чыгара. Шушы порталда сез үзегезнең заявкагызны догазификацияга заявканы бирә аласыз. Но моның өчен инде сезнең үзегезнең шәхси документыгыз, паспорт, ИНН, СНИЛС документлары кирәк була. Яңадан мәҗбүри таләп җир кишәрлегенең свидетельство регистрация дип әйтик, һәм йортыгыз регистрация узган булырга тиеш йортның регистрация документын прилагать итеп, шушы ЕОГ каналында, порталында заявкагызны бирә аласыз. Безнең идарәбез зона обслуживаниесында, эксплуатация зонасында безнең инде 5 районга хезмәт күрсәтәбез. Сабат, Ләшә, Арча, Балык Бистәсе, Биектау районнары. Шушы районнар буенча менә безнең бүгенге көндә 178 заявкабыз бар. Булар буенча эшләрне башладык. Без аларны чират нигезендә шушы 2021 елда, 2022 елда эшләргә тиеш булабыз. Тулы җавапларыгыз һәм инде файдалы мәгълүмат өчен бик зур рәхмәт сезгә, Ирек Исмәгыйлович. Хөрмәтле тамашачылар, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Газ җиһазларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен онытмагыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка сатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз, исән, имин булыгыз.